Бүгінгі күннің соңғы хабарлары белән сезне мин, Румил Карамиев таныштырамын. Исәнмесез? Игътибарыгызга яңалыклар программасы. Хәзер төп темалар хакында. 70 агачның берсенә дә кагалмаячаклар. 39-да 13 йортында яшәүчеләр үз скверларын яклап чыкты һәм саклап калды. Күп фатирлы йортларда урнашкан кибет, дарухана, кафеларга кичке 11-дән соң эшләүне тыйырга теләделәр. Әмма Сәүдә министрлыгы моңа каршы чыкты. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Яланнар арту күзәтелә. Алар ташланган очракта нишләргә? Саклану чаралары нинди? Хәбәрчебез репортажында. Шәһәрдәшләр бакча ширкәтләренә барып җитә алмый интегә. Сәгатьләр буе автобус көтәргә мәҗбүрләр. Бакчачыларның моң-зарларын яңгыр астында хәбәрчебез тыңлады. 39-да 13 йортында яшәүчеләр үз сферларын яклап чыкты. Алар төзелешне туктату хакында рәсми хат алдылар. Исегезгә төшерәм, төзүчеләр берничә көн элек йорт янында административ бинасы ала 70 агач үсүче сквер янында коймалар торгыза башлады. Тик менә эшләрен дәвам итәргә шәһәрдәшләр комачаулады. Алар сквер янында кизү оештырдылар. Кичәлеге мәсьәләгә нокта куелды. Толырак алдагы сюжетта. Баш күтәргән 39-нчы комплекс яшәүчеләрен шәһәр башкарма комитеты да яклап чыкты. Төзелешкә рөхсәт бирә торган документ үз көчен югалтты. Халык белән очрашуда шулай дип игълан иттеләр. Данному застройщику это распоряжение. Төзелеш өчен җаваплы оешмага әлеге документ тапшырылды. Без аларны биредә эшләүче подрядчыларга да күрсәттек. Сезгә төзелеш кирәк түгел икән, без халык фикеренә каршы бара алмыйбыз. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе тарафыннан төзелешне туктату турында карар кабул ителде. Оешма төзелешне законлы нигездә дә дәвам итә алмас иде. Кагыйдә бузулар бар. Койма газонда урнашкан. Төзелеш өчен җаваплы оешма белән аерым әңгәмә үткәрәчәкләр. Биредә яшәүчеләр шулай да уяулыкларын югалтырга җыенмый. Алга таба да кизү торачакбыз диләр. Әмма инде бөтенләй икенче кәеф белән. Сквер мы отстояли. Без скверны яклап калдык. Бернинди төзелеш булмаячак. Без шуның белән дә бәхетле. Менә безнең илдә кеше изгелеге җиңде. Берсендә югалтмас өчен биредә яшәүчеләр күпселәргә соннарда язып чыкты. 70 агачның һәр берсе үз урынында. Бу безнең кичкенә җиңүебез. 39-да 13 йортында яшәүчеләр саклап калган скверлары турында шулай ди. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Илнар Харисов. Яңалыклар. Күп фатирлы йортларда урнашкан кибет, кафелар һәм даруханәләр кичке 11-дән соң эшләмәскә тиеш. Әлеге хөкүмәт карары 1 июльдә гамәлгә кергән тиеш иде, әмма төзелеш, сәүдә һәм сәнәгать министрлыклары төнге вакытта сәүдә итү хакындагы закон проектына төзәтмәләр өстәде. Чөнки белгечләр әлеге карар гамәлгә керә калса, эшмәкәрләрнең яртысы диярлек эшчәнлекләрен туктатачак дип борчыла башлады. Теманы хәбәрчебез Гүзәл Шихапова дәвам итә. 29-нчы мәхәлләдә урнашкан кибет 10 ел дәвамында көндез дә төнлә дә эшли. Кичке 11-дән соң сатып алучылар саны киресенчә арта гына ди тәҗрибәле сатучы. Сейчас тем более дачный сезон. Хәзер бакча вакыты, кешеләр арып бакчаларыннан кайта, ерак йөрисләре килми, күбесе монда гына кереп ала. Аеруча пенсия яшендәгеләр иписет алырга еш керәләр. Бөтенесе дә супермаркетка йөри алмый, бу мәхәлләдә 9 катлы йортлар күп. Нигездә пенсионерлар яши. Якын тирә йортларда яшәүче шәһәрдәшләрнең күбесе бу кибетне уңай бәяли. Өстәвенә кибетче күрше күләнне яхшы белә, бурычка алу мөмкинлеге дә бар диләр. Кибет җитәкчелеге сорау күп булмаса дистәләгән ел эшләмәс идек ди. Шулай да шәһәр буенча кибет янында җыелып торган исерекләргә зарланучылар да юк түгел, фикерләр төрле. Вот я ночью иду. Мин төнлә эштән кайтканда тиз генә пилмән сатып алам мәсәлән. Башка кибетләр бикле була. Дороже все. Бу кибетләрдә әйбер кыйммәтрәк, 1 ел сөт алган идем, әчегән булып чыкты. Мин башка җирдән алам, көндезге 2-гә кадәр эшемне бетереп куям, аннан урамга чыгып йөрмим. Вот сын приходит, Улым 8-нче яртыда эштән кайта, кайчакта башка җиргә барсак ябык була, ә монда тиз генә кереп аласың. 50-нче мәхәлләдә 5 катлы йорт тулысы белән кафе, ашханәләр кибетләр белән уратып алынган. Аларның кайберләре төнге 12-гә 1-гә кадәр эшли. 1-2 сәгатькә артык эшләүдә акча китерә ди кафе хезмәткәрләре. Аеруча төнлә керүчеләр саны күп. Шулай да кафе клиентлары үзләре монда йортта яшәмәс идек ди. Но в жилых домах все-таки люди должны отдыхать. Торак йортларда кичен кешеләр ял итәргә тиеш, йокласалар да кемдер күрше бүлмәдә шаугыр килеп утырса рәхәт түгел. Бу начар энергетика. Мы эти кафе не понимаем, что это такое. Бу кафелар эшләсә дә шәһәрдәшләргә комаучаларга тиеш түгел, ә менә төнлә дә ипи сатучы кибетләр кирәк.
Сәүдә министрлыгы һәм бизнес вәкилләре әлеге кибет һәм кафеларның төнгө эшчәнлеген тою берничә дистәмен кешене эшсез калдырыр иде ди. Өстәвенә чаллы буенча игланнар сайтында сатуга куелган кафе һәм кибетләр саны арта бара. Илдәге икътисади хәлне дә истә тотып, эшмәкәрләргә каршы төшмәячәкләр. Тавыш каугага зарланучы шәһәрдәшләргә билгесез вакытка кадәр тагын түзәргә туры киләчәк. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Яңалыклар. Бакча сезоны ачылды, әмма шәһәрдәшләр үз ширкәтләренә барып җитә алмый. Мондый зар белән алар безнең телекомпаниянең кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать итте. Бакчачылар әйтүенчә, Чаллы автобуслары тиешенчә график буенча йөрмәү аркасында алар сәгатьләр буе тукталышта басып торалар. Менә бүген дә өлкән яшьтәге шәһәрдәшләр 1 сәгатьтән артык яңгыр астында автобус көтәргә мәҗбүр булды. Өстәвенә тукталышның түбәсе дә юк. Тулырак алдагы сюжетта. Да когда вы уже сдохнете все, ходите тут, представляете, это диспетчер, она тоже пенсионерка. Бакчачылар аларга булган мөнәсәбәтнең сәбәбен аңламый. Пенсионерларның күбесе шәһәр һәм КАМАЗ заводын төзүдә катнашкан. Бүген аларның сабырлыгы чигенә җитте. Чираттагы тапкыр яңгыр астында 1 сәгать буе автобус көттеләр, әмма автобуслар күренмәде. Почему эти талоны дают? Почему дают? Чтобы вот так людей мучить? Лукоморье наратлы станкостроительный һәм лазурный бакчачылык ширкәтләренә йөрүчеләр безнең кайдан элемтәгә шалтыратты. Автобусларның расланган график буенча йөрмәвенә моңа кадәр дә зарланучылар бар иде. Бакчачылар әйтүенчә, хәзер автобуслар бик еш соңга калып килә, яки бөтенләй килми. Обещал, приходил этот вот хозяин. Автобуслар хуҗасы безгә рейслар график буенча булачак дип вәгъдә иткән иде. Мин көндә тукталышка чыгам, автобуска 30 я 40 минутка соңга калып килә. Люди-то давно уже... Кешеләр инде күптәннән көтеп тора. Автобус тукталыштан 9-нчы яртыда ук кузгалырга тиеш, әмма әле һаман да күренми. Автобусларның график буенча йөрмәүе төп проблема. Әмма бакчачыларны транспортның уңайсыз булуы да борчый. Шәһәрдәшләр үзләре белән бакчага үсентеләр, азык-төлек һәм башка кирәк-яраклар алып баралар. Булар барысы да микроавтобуста уңайсызлык тудыра. Өстәвенә 18 пассажир йөртү өчен каралган транспортка 30дан артык кеше утыра. Ну что это вот? Это разве транспорт? Это разве транспорт для огородов? Это же полное издевательство. Вот здесь вот урожай объединенный. Дали пазик. Поляна, Вот. Дали пазик. Битком вот так пазик. Берничә бакчачы автобуска сыймады, киләсе рейсны көтеп калдылар. Автобус алар артыннан 1 сәгатьтән соң гына килде. Рейсларның график буенча йөрмәвенә аңлатма бирергә теләүчеләр табылмады. Двигательләр заводыннан бакчачылык ширкәтләре маршруты буенча Авантех оешмасы автобуслары йөри. 20 майда башкарма комитетта әлеге җәмгыятьнең җитәкчесе катнашында киңәшмә үтәчәк. Ул шәһәрдә шикаятьләре буенча оештырыла. Айгөл Насыва, Гөлнас Хәсәнова, Илнар Харисов, Яңалыклар. Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Телеканалның кайнар элемтәсенә теләге булган һәммә кеше мөрәҗәгать итә ала. Безнең журналистлар сезнең сорауларга һич шиксез ачыклык кертергә тырышачаклар. Без дәвам итәбез. Зәй кунагы бер төн эчендә 3 машина авырлый. Аны Чаллыда 3нче машинаны алып киткәндә тоткарлар. Моны ул тизрәк өйгә кайтасы килде дип аңлатырга тырыша. Белгечләр һава торышы җылыткач автомобиль һәм мотоцикллар урлау очраклары артты дип белдерә. Машина йөртүчеләр дә тик тормый, үзләренчә әзерлек эшләре алып бара. Машина йөртүчеләрнең күбесе статистика белән таныш, алар харакларга каршы көрәшкә әзерләнә башлаганнар. Дома видеокамера стоит. Минем өйдә күзәтү камерасы тора, машина артыннан шул рәвешле күзәтәм. Булганы күптән инде 90-нчы елларны. Машинаны ачканнары, магнитофонны урлаганнары. Хәзер иң әйбәте платный стоянка, охраняемый. Ну, түлеулі стоянкада тұрайынды машина, шундай, орда қойған жоқ машинаны. Угон, не, қағылы болмады. Автотранспорт урлау буенча җинаять эшләрен тикшерүче дә түләүле стоянкалар ягында, чөнки еш кына күзәтү камераларынан алынган мәгълүмат та җинаятьчене табырга ярдәм итми. Соңгы очрак 26-нчы мәхәлләдә була. 2 угона, 1 попытка угона. 26-нчы мәхәлләдә баштан АК машинасын урларга керешә, әмма кабызу белән юл һәлакәтенә очрый. Аннары якындагы машинага күчеп утыра. Зәй кунагы якында торган Волга машинасын кабыза алмый, аңа 3нче машинага гына утырып китү бәхете тәти. Әмма озакка түгел полиция хезмәткәрләре аны тоткарлый.
я больше чем уверен, станут объектами преступного посягательства именно. Минем уйлавымча, май, июнь, июль, август айларында автотранспорт урлау очраклары тагы да ешаячак. Шуңа күрә шәһәрдәшләр машиналарын түләүле стоянкаларга куйсын иде. Чаллыда бу елның 5 айы эчендә 120дән артык транспорт урлау очрагы теркәлгән. Шуларның 28 очрагында гына җинаятьчеләрне ачыклаганнар. Узган елда 200гә якын автомобиль урланса да җинаять эшләрен ачыклау алга китмәде. Полиция хезмәткәрләре моны каракларның тәҗрибәле булуы һәм урланган автомобильләрне сатып алучылар барлыгы белән аңлата. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хасанова, яңалыклар. Хәзер без көтеп алган реклама чыгарылышы һәм ул гадәттәгечә бик тиз үтәчәк. Безнең телеканалдан аерылмагыз. Йыланнар арту күзәтелә. Алар ташланган очракта ни эшләргә? Саклану чаралары нинди? Хәбәрчебез репортажында. Шәһәрдәшләр бакча ширкәтләренә барып җитә алмый интегә. Сәгатьләр буе автобус көтәргә мәҗбүрләр. Бакчачыларның моң-зарларын яңгыр астында хәбәрчебез тыңлады. Сниженные ставки. Жизнь меняют. В рамках программы социальной инициативы «Быстробанк» изменит жизнь 5000 пенсионеров. Узнайте, как получить льготный пенсионный кредит по телефону 8 800 333 22 65. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510-й павильон. Телефон 20 13 19. Татарстанның халық артисты Виталий Агапов өзінің 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илсира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары би ансамбле концертны алып бара Булат Сәлахов. Сәчалы телеканалын қарайсыз, дәвам итәбез. Быйыл йыланнар арту күзәтелә. Әйтик, Мәскәү янында инде йылан чагып йөзләрчә кеше тайпларга мөрәҗәгать иткән. Узган ел Татарстанда да шундый 20 очрак теркәлгән иде. Йылан чаккан очракта ни эшләргә? Алардан саклану чаралары нинди? Хәбәрчебез репортажында. Йыланнар гадәттә апрельдә уяна башлый. Июль-август аларның иң агрессив чаклары. Яр буе паркында өлкәннәр еш йөри. Алар тормышларында нинди генә йыланнарны күрмәгән. Шуңа күрә хәзер курыкмыйлар. Йылан чаккан очракта нишләргә икәнен дә беләләр. Здесь обычно черные вот с желтыми глазами. Это ужи. А то я видела змей, вот они черные вот так комком, вот там клубочком. В прошлом году мы здесь еще отдыхали. На пригорке они обычно. Әгәр йылан тешләсә, қонны тоқтатырға керек, тиз арада поликлиникаға барырға. Чаллыда әлегә йылан чагу очрагы теркәлмәгән. Әгәр инде андый хәл була калса, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Иң мөһиме үзеңне тыныч тоттырга, азрак хәрәкәтләнергә, чөнки агу ул очракта бөтен тәнгә тарала. Ул тешләгән урында нык авырту барлыкка килә, отек барлыкка килә, баш авырту барлыкка килә, күңел булганы, аңны югалтырга мөмкин кеше. Шуның беренче ярдәм күрсәтү өчен бу диатны 5 минут эчендә суырып алып тикергә кирәк. Ул куркыныч түгел. Аннары йылан чаккан урынны тиз арада антисептик белән эшкәртергә һәм табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шулай ук нинди йылан чакканын белү дә мөһим. Татарстанда тузбаш һәм кара йылан бар. Алар икесе дә охшаш. Тузбашларны баш өстендә сары нокталардан аерырга була. Ә экологлар фикеренчә, йыланнар булу урманның чиста булуын аңлата. Это тоже животный мир. Йыланнар да хайваннар дөньясы ул. Аларны юк итү белән шөгыльләнмиләр. Экология өчен алар файдалы. Ә кешеләрнең рөхсәт ителгән урыннарда йөрүе аларны йылан чагудан сакларга тиеш. Нигездә йыланнар урман бакчаларда торак пунктлардан ерак булмаган урыннарда яши, сулыкларны ярата. Йылан бер кайчан да беренче булып һөҗүм итми дип белгечләр. Шуңа күрә урман бакчаларда йөргәндә сак булырга резин итек кияргә киңәш ителә. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Чаллы мәктәпләрендә ГТО нормаларын тапшыра башладылар. Хезмәткә һәм оборонага әзерлек буенча күрсәткечләр тапшыру Россия күләмендә башкарыла. Бирдә теләгән барлык мәктәп укучылары да катнаша ала. 11 яшьтән алып
15 яшкәчә булган укучылар спортның төрле юнәлешләре буенча ярышларда катнаша. Чаллыда ГТО нормалары 5 мәктәптә тапшыралар. Дәресләрдән соң укучылар якында урнашкан нормативлар кабул итү базасына килә. Шәһәрдә 25 майга кадәр укучылар күрсәткән нәтиҗәләр әзер булырга тиеш. Нәтиҗәләр Мәскәүгә җибәреләчәк, соңыннан иң яхшы күрсәткечләр иясенә алтын һәм көмеш значоклар тапшырылачак. Нормативы достаточно, плавание плюс еще. Нормативлар җитәрлек, монда әле йөзү дә керә, алар төрле юнәлештә. Укучылар хезмәткә һәм оборонага әзер булачак. Бу яңа буынны көчле һәм сәламәт итеп тәрбияләргә булыша. ГТО нормативлар миңа бик ошады, чөнки ул бик кызыклы әйбер. ГТОда без төрле әйберләрдә катнашабыз. Значок безгә бирәләр һәм ул значок миңа бик кирәк. Сдали подтягивание, сейчас бег. Турникта күтәрелдек, йөгердек, мин алтын значок алырга телим, чөнки бу син спортчы дигәнне аңлата. Халыкара музейлар көнен шәһәрдә үзенчәлекле рәвештә уздырдылар. Инде 8-нче тапкыр Чаллыда музейда төн акциясе уза. Бирдә йөзләгән кеше катнашты, төнгә кадәр дәвам иткән җыр биюләр, күңел ачу тамашасыннан безнең иҗат төркемендә читтә калмады. Туган якны өйрәнү музейында мондый күңелле төн инде 8-нче тапкыр уза. Ел сайын яңа үзгәрешләр кертелә. Аеруча балалар бу бәйрәмнән ниндидер тылсым көтә. Мин монда планетарийда булдым. Күрдем военный музей. Миңа бик ошады. Без планетарийда карадык фильм планеталар, космос турында. Музейга төрле дәверләрдән биючеләр килде. Алар революциягә кадәрге сугыш елларыннан соң һәм хәзерге заман биюләрен бергә башкарды. У нас есть возможность провести мастер-класс. Безнең шәһәрдәшләр белән мастер-класслар уздыру мөмкинлеге бар. Алар әлеге тарихи биюләрне биеп, үзләрен шул замана кешесе итеп туя ала. Урамда элекке заманнан килгән кунаклар дискотека оештырган арада музей эчендә хәзерлек хөкем сөрде. Күрәзәче Рида шәһәрдәшләргә киләчәкне фаразлый. Аңа бу сәләт күптәннән бирелгән. Ул ел сайын музейда төн акциясында актив катнаша. Мне особенно нравится. Миңа борынгы Кытай китаплары ошый, нумерология белән кызыксына. Шәһәрдәшебез Гөлнур Манапова КАМАЗ төзелешенә бәйле булган фотосурәтләрне аеруча зур игътибар белән карады. Ул бирегә оныгы белән килгән, яшь чакларыма кайткандай булдым ди ул. Я смотрю вот фотографии. Мин бу фотосурәтләрдә таныш хисләрне очраттым. Музейда төн акциясе шәһәрнең төрле мәдәни учреждениеларында узды. Бәйрәм кичке 11-гә кадәр дәвам итте. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илнар Харисов, яңалыклар. Бүген татар матбугаты көне билгеләп үтелә. Россиядә 110 ел элек беренче тапкыр рәсми төстә татар телендә Нур дип аталган газета дөнья күрә. Басманы нәшер итү өчен татар интеллигенциясе 1808 елдан бирле көрәшкән. Әмма патша хөкүмәте күп еллар ризалык бирми. 1905 елдан соң бөтен Россия күләмендә татар телендә газета-журналлар басыла башлый. Республикада әлеге бәйрәм 1998 елдан бирле билгеләп үтелә башлады. Барлык хезмәттәшләрне әлбәттә без дә һөнәри бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлыйбыз һәм уңышлар телибез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Румил Карамиев сезнең белән бүгенгә саубуллашам. Безнең каналдан аерылмагыз. Алда таба сезне Вектор комфорты тапшыру көтә.